Hayırlı gün hürmetli İngilizce hürmetli жетекçiler. Soңғы 2 атнада кіші загараңlardan тыш bir машина яны шыраға тіркелді. 30 октябрь күні 8:34-де Ақтаныш ауылы Ленин урамы бойлап барғанда Башаров Галимжан Фазылжанович 68 жылғы өзінің семерка машинасында барғанда больница қаршында тоқтай үзушілері бойынша түші һәм шул вақытны машинасы янып китә. Янгын нәтижесінде машинаның салоны яна, кешеләргә зыян тими. Янгынның сәбәбе неисправность узлов и механизмов транспортного средства. Бүтән янгын очраклары теркәлми. Шул ук вакытта безнең хәзерге вакытка актуаль мероприятие дип әйтик, бу инде бозга чыгу тыю буенча бу атнадан башлап стабиль рәвештә минусовый температуралар булачак һәм барлык сулыкларда боз барлыкка киләчәк. Шуның сәбәпле безнең 7 см калынлык булмаган бозга чыгулар катгый тыела. Андый хукук бозу очраклары теркәлгән очракларында Татарстан Республикасының административ кодексы нигезендә 2000-гә хәтле штрафлар карала. Без инде Башкарма комитетының административ комиссиясы белән берлектә рейдлар үткәрәчәкбез шушындый случайларны булдырмау буенча. Һәм инде иң мөһиме дип әйтәм, балаларның иминлеген тәэмин итү буенча, чөнки республикада ел сайын 4-5 кеше шушы иң беренче бозда кызганычка каршы батып үләләр. Бездә үзебезнең районда андый случайларны булдырмасак иде, иң беренчедән үзебезнең балалар белән беседалар, инструктажлар һәм икенчедән инде мәгариф идарәсен сорарым. Бүтән барлык мәктәптә укыган балалар белән инструктажлар үткәрүне суга боз өстенә чыгуның тыелуы буенча.